Аның исеме белән Казанның бер районы аталган, мәйдан һәм урам бар. Башкаланың үзәгендә зур һәйкәле тора. Сүз танылган татар революционеры Мулланур Вахитов турында. Игътибарыгызга ТАССРга 100 ел сәхифәсе. Бүгенге чыгарылышта мин сезне танылган татар революционеры Мулланур Вахитов белән таныштырып узасым килә. 1899 елда Вахитовлар гаиләсе Казанга күчеп киләләр. 1899 елда Мулланур Казанның реаль училищесына укырга керә. Шушы елларда ул Казандагы уку йортлары студентлары белән берлектә төрле демонстрацияләрдә катнаша. 1906 елда хәтта марксистик әдәбият өйрәнү буенча ул түгәрәк тә оештырып җибәрә. 1907 елда ул Петербург политехника институтының икътисад белгечлегенә укырга керә. 1911 елда Петербург психоневрологик институтының юридик факультетына укырга керә. Бу вакытта биредә Михаил Фрунзе, Ян Гамарник һәм башка булачак революционерлар белем ала. 1917 елгы февраль революциясеннән соң Казанда вакытлы мөселман комитеты төзелә. Ләкин Мулланур Вахитов әлеге төркемгә тартылмый. Ул Беренче бөтендөнья сугышыннан чыгуны хуплаучы большевиклар төркеменә тартыла. 1917 елда ул Мөселман социалистик комитетын җитәкли, Кызыл байрак исемле газета оештырып җибәрә. 1918 елда Эчке Россия мөселманнары эшләре буенча комитет төзелә. Мулланур Вахитов җитәкчелегендәге Мөселман социалистик комитеты Совет хөкүмәтенә каршы эш алып барган мөселман оешмалары белән көрәшә. Халыкны ак гвардиячеләр һәм интервентларга каршы сугышка өнди. 1918 елның 31 маенда Мулланур Вахитов хәрби коллегия җитәкчесе булып раслана. Әлеге урынында ул Кызыл армия өчен мөселман отрядларын формалаштыра башлый. 1918 елның июлендә Совнарком Вахитовны Идел буена азык-төлек буенча гадәттән тыш комиссар итеп җибәрә. Шуннан ул Көнчыгыш фронтка җибәрелә. Августтан Казанга кайта. Шәһәрне ак чехлардан, ак гвардиячеләрдән саклап сугыша. Көчләр тигез булмый. Совет комиссарын кулга алалар һәм төрмәгә ябалар. 1918 елның 19 августында Мулланур Вахитовны Казанның Пләтән төрмәсендә атып үтерәләр һәм Кремльдә урнашкан Спасо-Преображенский монастырь зиратына күмәләр. Ләкин руханилар аны динсез дип, башка җиргә күчереп җирләргә кушуны сорыйлар. Нәтиҗәдә Мулланур Вахитовны Архангельское зиратына күчереп җирлиләр. Әгәр дә Мулланур Вахитов 1918 елда атып үтерелмәгән булса, данлыклы халык дошманы исеменә, әлбәттә, Солтангалиев түгел, ә нәкъ менә Вахитов лаек булуы да ихтимал. Чөнки киләчәктә аның антиколониаль революциясе һәм Көнчыгыш халыкларының бердәм партиясен булдыру идеяләрен Солтангалиев дәвам итә.